Сез Әлфирә исемле кызны беләсезме? Юк. Ничегендә шундый да тәти, күк йөзедәй зәңгәр күзле, кыңгырау чәчәге кебек чәчәк тасмалы кызны белмисез. Әнә бит ул бакчага барасы булмаса да, әллә кайчан йокысыннан торып, битен күзен юып, арыш кырында үскән күк чәчәк, матур бизәк төшкән матур күлмәген киеп куйган. Әнә бит көзгедән дә ничек матур булып күренә. Әнисе, кызым, йолдызым, курычактай булдың дип җилкәсеннән сөеп, бит ишеннән гына үбеп тә алган иде. Әлфирә көзгегә текәлебрәк карады. Кара әле, минем кебек курчак була микән ни дип аптырап калды ул. Аннары уенчыклары тутырылган тартма янына килеп басты. Ә курчаклары ничек туры килсә, шулай аунап яталар икән ич. Өстәгесе солам чәчле, кып-кыска шокмаклы күлмәк кигәне, түгәрәк күзләрен тасрайтып туп-туры Әлфирәгә карап ята. Кыз аны кулына алды да көзгә каршына килде. Курчак аңа тамчыда охшамаган ич. Әлфирәнең ике толымы да кара. Әзрәк үсә төшкәч, шулпылар үрербез диде әнисе. Күлмәге дә шокмаклы да, кыска да түгел. Бәби итәкләп, үзенә таман гына итеп текте ич әнисе. Таня курчакның итәген тарткалап карады Әлфирә. Кая инде, моны күлмәк дисәң, әнисе әйтмешли, хәтерең калыр. Таняның чәчләре дә күлмәге кебек кып-кыска иде. Юк, бу курчак шикелле түгел мин дигән нәтиҗә ясады Әлфирә күңеленнән. Кызның уйларын әнисенең тавышы өзде. Әйдә, кызым, әбиеңә җылы бәлеш илтеп кайтыйк әле. Әби сүзен ишетүгә Әлфирә кулындагы курчакны көзге янына ук калдырып, ишек төбенә килеп баскан иде инде. Әбисе сагынып биткәндер инде. Атна буе күрешмәделәр бит. Әлфирәм килсә, билемне сылатырмын, куллары бик шифалы дип, 3нче көн үк чакырып калган иде. Әнисе Әлфирәне гадәттәгечә күтәреп кенә алды да: "Һай, җанлы курчагым минем, арыш кырым, бәгырь җимешкәемле" дип, йомшак чәчләреннән үбәргә тотынды. Яшел парк аша трамвай тукталышына барып җиткәнче, Әлфирәнең күңеленнән әнисенең татлы сүзләре китмәде. Җанлы курчагым минем, арыш кырым, кара җирем, бәгырь җимешкәемле дип бит әнисе. Трамвайга кереп утыру белән ул әнисенең колагына пышылдап кына: "Әнием, нәрсә соң ул җанлы?" димичә булдыра алмады. Әлфия кызының бер туктаусыз сораулар белән йөдәтүенә күнегеп беткән иде инде. Ул бакчачы, агач гөлләр, бөҗәкләр турында күпме сөйләде инде кызына. Тик менә сорауның мондуен ул бала авызыннан беренче тапкыр ишетә. Әлфирә белә, әтисе әнисен гел фәйләсүф дип үрти. Шулайдыр да, чөнки ана кызының сорауларын ишетү белән үк уйлана башлый. Андый чакта әтиләре алар сүзен бүлдермәс өчендер читкәрәк китә һәм җавапларның гади дә, җитди дә булуына сыклана диде. Бу юлы да шулай булды. Күпмедер уйланып торганнан соң: "Димәк, тере синең белән минем кебек" дип куйды әнисе. Әлфирә исә карашын урамнан алмый гына: "Әнием, нәрсә соң ул арыш кыры?" дип сорап куйды. Ул арада тукталышка килеп җиткәннәр иде. Әлфия кызының соравына җавап эзли. Күңеле белән ул инде әллә кайчан балачагының алтын арыш кырында. Арыш кыры ул, кызым, дөньяның иң гүзәл җире. Арыш араларында күк чәчәкләр үсә. Төрле күбәләкләр оча. Авылдагы әбиең янына кайткач, мин сине шунда алып барырмын. Ул арыш кыры бераз синең күлмәгеңә охшап тора. Анда арыш исе, күктә сабан тургайлары сайрый. Әлфирә әнисенә күтәрелеп карады. Әнисенең ике бите буйлап яшь бөртекләре тәгәр иде.
Әнәем, ник елайсың син? Бала күзләрен зур ачып, әнисенә төбәлде. Кызым, әгәр арыш кырларын күреп үссәң, син дә шулай сагынып елар идең. Әлфирә нәни куллары белән әнисенең күз яшьләрен сөртеп алды. Елама, әнием. Мин дә күргәч, ике бергә сагынырбыз, диде. Кызының сәйер дә, фәлсәфи дә фикерләвенә сөенеп, Әлфия күз яше аралаш елмайды. Әнисен дә, авылны да өзелеп сагынган чагы туры килде шул. Әнием, диде Әлфирә, бераз баргач, кара җиремдә елата торганмы? Һай, күз нурымла минем, дип, Әлфия кызын күтәреп алды да, күзләреннән үбә-үбә иркәләргә тотынды. Елата да, җырлата да ул бәпкәм кара җир. Җирнең җимеш бирә торганы кара була. Менә шундый синең чәчләрең кебек. Икесе дә тынып калдылар. Аннары Әлфия иртән әйткән сүзләрен искә төшереп өстәп куйды. Бәгырь җимешкәем син генә. Ул ананың баласы. Сәйердә әллә нинди бик кадерле дә арыш кыры турында уйлый-уйлый, Әлфирә әнисенең соңгы сүзләрен ишетеп тә бетермәде бугай. Иртән ишеткән җанлы курчагым дигәне никтер күңеленә тынга бирми. Шәһәрдәге әбисе янына китеп барса да, ул инде үзен теге арыш кырында сыман хис итә иде. Әлфирә кинәт туктады. Кыз кибет витринасына караганда, бер хәрәкәтсез тораташтай катып калган. Анда арыш кыры төшерелгән зур рәсем. Рәсемдә чәч толымнарына чулпылар таккан татар кызы арыш ура. Кулакларында ай алкалар. Кулындагы учмадан исә ике күз булып күк чәчәкләр карап тора. Әлфирә карашын рәсемгә текәгәндә, хыял дөньясында йөзә. Җанлы курчак менә бу ападыр ул. Кара җирем, бәгырь җимешкәемлә дигәне нидер? Әнисенең җанлы курчаккаем дигәне аңа туры килмидер. Арыш кырындагы күбәләкләрне дә уятты Әлфирәнең хыялы. Аллы гөлле, ак, кызыл, күк күбәләкләр әллә каян гына күтәрелде дә, арыш башларына кунып, канатларын җилпеп тора башлады. Сабан тургайлары. Алары нинди була икән? Әлфирә аларын да тапты бу рәсемдә. Күккә күбәләк кенә кебек бер кош күтәрелде дә, шур-шур сайрап җибәрде. Әлфирә үзен шул арыш кыры буйлап әбисенә кайнар бәлеш алып баручы итеп тойды. Әлфия дә, хыял дөньясыннан аерылып, кызына күтәрелеп карады. Кызының керфекләренә эленгән яшь тамчыларын күреп, сәерсенеп калды. Кызым, әйдә китик, әбиең көтәдер дип, кызын җитәкләп алды. Тик Әлфирәнең моннан китәргә исәбе юк иде әле. Рәсемдәге уракчы кызны күргәч тә, мин аны барыбер эзләп табармын дигән катгый фикергә килгән иде ул. Әнием, без ул җанлы курчакны табарбыз бит. Әлфия кызын мондый халәттә беренче күрү иде. Тик барыбер аңлады ана. Гади таләп кенә түгел бу. Әллә каян килгән җан таләбе икәнлеген тойымлап алды. Беравык тынып торганнан соң әйтеп куйды. Әйе, кызым, табарбыз. Әлфирә әнисенең кулыннан тарткалап кибеткә идәде. Анда уенчыклар. Түрдәге шүрлектән толымнарына чулпы, колакларына ай алкалар таккан бәви тәкле күлмәк, шиятесендәге камзул кигән калфаклы татар кызы. Гаҗәп матур бер курчак күксел күзләрен тутырып, Әлфирәгә төбәлеп карап тора иде. Шул курчакны бирегез әле дигәнен Әлфия үзе дә сизми калды. Калфаклы кыз кулына эләгүгә,
Әлфирә дөньясын онытып курчак белән зурларча сөйләшә башлады. Шул тирәдә уенчык сойлап торучы татарча аңлаган олысы кешесе колакларын торгызган. Әлфирә исә нәкъ әнисе тавышы белән сөйли. Син җанлы курчакмы? Арыш кырын кара җирне күреп үскән әнинең бәгырь җимеше, багалмасымы? Әлфирәнең карашы әллә кая еракка төбәлгән. Ул кырларда арыш исе, аллы-гөлле күбәләкләр ише анда. Сабан тургайлары сайрый. Шулпларың урак урганда бер-берсенә бәрелеп шыңлыйлар, җырлыйлардыр, име? Син сагыну җыры җырлый беләсеңме? Шул чак кемдер нинди җырсың ул дип сорап куйды. Кызының һич көтмәгәндә нәкъ авылдагы әбисе тавышы белән моңлы итеп җырлап җибәрүен ишетеп таң калды ана. Сатучының акча алырга үрелгән кулларын читкәрәк этәреп, түгәрәк янына килеп басты. Әлфирә курчакны кочагына кысканда, таныш булмаган җыр суза. Хай, җанлы курчагым минем, хай, арыш кырым минем, кара җирем, бәгыркәем, багалмам бердән-берем. Җыр тукталуга дәррәү килеп кул чаптылар. Арадан бер бала кисезләнеп, «Әнием, җанлы курчак тагын җырласын», дип куйды. «Мин җырладым аны, курчак түгел, ә мин Әлфирә», дип шат тавыш белән җавап бирде Әлфирә. Сәйләннәр белән чигелгән түбәтәйле кечкенә малай Әлфирә кулындагы курчакның тулымыннан тартып карады да үзенчә нәтиҗә ясады. Бу курчакның исеме Әлфирә булыр. Малайны әнисе кулыннан җитәкләп читкәрәк әйдәде. Үзе җыелганнардан гафу үтенгәндәй, «Гаеп итмәгез инде, ул авылда яши, шулай иркен өйрәнгән татар малай ул», дип тыйнак кына елмайды. Түгәрәк эшенә кереп, Әлфирәне дә әнисе җитәкләп алды. Җитәкләшеп касса янына килеп бастылар. Әлфия кесәсендәге акчаны кат-кат санады. Әмма күпме генә актарынмасын, бу татар кызы курчагын сатып алырга җитәрлек акчасы юк иде. Аның хәлен аңлап өлгергән Әлфирә күз яшьләрен чак-чак тыеп тора. Әлфия күрде моны. Нидер әйтергә теләп, кассирга күтәрелеп карады. Тик Таня исемле курчак шикелле кыска чәчле, кыска итәкле кыз елмаеп, акчагыз булгач килерсез диюдән үсә алмады. Кайнанасы янына авыр хисләр белән килеп керсә дә, Әлфия әрнүен сиздермәскә тырышты. Өстәлгә бәлешне чыгарып куйды, матур чынаякларга хуш исле чәй ясады. Бер-берсен кысташа-кысташа чәй эчтеләр. Әлфия теге авыр вакыйганы кызы онытты бугай дип уйлап кына өлгерде. Әлфирә: «Әнием, теге кассир апа Таня курчакның бәгырь җимешедер, әйеме?» дип табындагыларны шак катырды. Әлфия дәшмәде. Кызының йомшак чәчләреннән сыйпый-сыйпый юатасы килде. Тик кирәкле сүзләр генә киләмени. Кассир кызны күрүгә аның күңеленнән дә нәкъ Таня курчак кебек бу дигән уй йөгереп үткән иде бит. Куанычларым, шатлыгым булып, балам багалмап, үсәрсеңме син, сагынып җырлар, җырыма минем, күземнең нуры
birge bulып, Былбыл құш қайып, Яшәрсің сен, Әнием дейін, Қадірлім дейін, Сандуғаш қайып, Дәшәрсің Әнием дейін, Қадірлім дейін, Сандуғаш қайып, Дәшәрсің Гомер суқмағын зор юллар буйлап, Үміт йылдызын үтәрсің сен, Иліңнең данын, намус вөжданын, Балам, әй балам, итәрсің сен, Иліңнең данын, намус вөжданын, Балам, әй балам, итәрсің сен. Сезнең сабыйыгызның 15 курчагы бар. Ул тагын да берне сорый. Аның теләгенә каршы килергә ашыкмагыз. Курчак ул кешенең үзенә күрә бер моделе. Балалар курчаклар ярдәмендә типик тормыш ситуацияларын хәл итә. Сезнең кызыгызга әле 4 яшь юк икән, уртача зурлыктагы курчаклар сатып алыгыз. Курчакның йомшак һәм тотарга уңайлы, киемнәрен шишендереп, киендереп уйнарлык булуы зарур. Кеше йомышын башкара, елый, көлә торган табигыйлеккә якын курчаклар бу өлкәдә тагын да уңышлы. Әмма әлеге чорда уенчыклар белән кызыксыну тотырксыз. Игътибар бер уенчыктан икенчесенә бик тиз күчә. Кызыгыз курчакны шишендергәннән соң ташлап китсә, ачуланмагыз. Она һәм бала уены өчен вакыт килеп җитмәгән дигән ишара генә бу. 3,5-4 яшьтән бала иң кызыклы үсеш стадиясына, рольле уеннар белән мавыгу чорына керә. Рольле уеннар мәктәп яшенә кадәр әйдәүче уеннар булып торалар. Ә мондый вазифаны башкару өчен бер курчак кына аз була. Курчак янына төрледән-төрле аксессуарлар, ванна, савыт-саба, биләүсә һәм әлбәттә инде коляска кирәк. Шул уенчыклар ярдәмендә кыз бала үзен ана ролендә сыный башлый. Кешеләргә хас уңай һәм тискәре сыйфатлы курчаклар нәкъ шушы яшь өчен эшләнгән. Мәктәпкәчә яшьтәге кызларга Барби бүләк итәргә киңәш ителми. Бу курчак мәсьәләсендә психологлар уртак фикергә килмәделәр әле. Кайбер тикшерүләр күрсәткәнчә, Барби кызларның психик сәламәтлегенә тискәре йогынты ясый. Дисморфомания, үз тәнеңнән канәгать булмау һәм нервлы анорексия. Ябылу өчен ашаудан туктау кебек тайпылышлар тудырырга мөмкин. Бер генә ана да кызын күпме ябыкса да Барби кебек була алмаячагына күндерә алмый. Затлы киендерелгән Барби 8-10 яшьлек кызлар өчен менә дигән бүләк.
Үзенең озын аяклы курчагын матур киендергә тырышу аша кызларда яшь модельер һәм тегүчелек сәләте дә ачылырга мөмкин. Бу яшьтәге кызларга өйләре һәм бүтән өстәмә аксессуарлары күп булган кечкенәрәк курчаклар ошый. Мондый курчаклар белән үткәрелгән уеннар тәртипкә, төгәллеккә һәм йорт җанлы булырга өйрәтә. Гадәттә кызлар курчак өендәге әйберләрнең билгеле бер тәртиптә, үз урынында ятуына зур игътибар бирәләр. Әгәр дә курчагының чәчен кисү, юындыру, кызыксынып, курчак киемнәрен чишендереп карау этабын үтүен сизсәгез, кызыгызга кыйммәтле, матур курчаклар сатып ала аласыз. Әгәр сез олы кызлар курчаклар белән уйнамый дип уйласагыз, ялгышасыз. Затлы итеп киендерелгән матур курчаклар нинди генә кызның күңелен җилкендермәс икән. Һәр ата-ана баласына бары яхшылык кына тели. Әмма шул вакытта яшь кына кайберәүләр үз куллары белән аларның язмышларын җимерәләр. Әйтик, артык иркәлиләр, улларын, кызларын теләмәгән нәрсәләре белән шөгыльләнергә мәҗбүр итәләр. Бала күңеле нәрсә теләгәнне ничек белергә соң? Һәм шуңа карап, аның сәләтен үстереп, алдагы язмышын билгеләп буламы? Моның өчен аның нинди уеннарны теләп уйнавын, кайсы уенчыкларны яратуын белү җитә. Сугыш кораллары.
Һәр малайның пистолеты яисә рогаткасы булырга тиеш. Ул алар белән аны атарга дип куак, башка нәрсә артына пускан юньсезләргә җавап кайтара ала. Әгәр малайның коралы бар икән, ул үз яшьтәшләре арасында хөрмәт казана. Бала чагында хөрмәт яулаган малайдан үз-үзенә ышанган ир үсә. Әмма бала урамда узып баручыларга атса, димәк, башка кешеләрнең ярдәмсез, авыр хәлдә калуын күрүдән нормаль булмаган канәгатьлек ала. Ата-аналарга аннан менә дигән хәрби милиционер чыга дип юанырга кирәкми. Үскәч, погонлы кешегә әйләнсә, үз көченә артык ышанудан башын югалтырга мөмкин. Кораллы һәм башсыз җәмгыятьнең иң куркыныч кешесе. Машина. Балага үз автопаркы булу да бик мөһим. Бала чакта гына булса да, эшкә бару өчен машина сайлау мөмкинлеге булсын. Әмма тагын да яңарак, моторрак автомобильләргә хуҗа булырга тырышкан балада артык комсызлык уянырга мөмкин. Белгечләр әйтүенә караганда, машиналар белән артык мавыкканнардан саран, ярату хисеннән мәхрүм, кеше хәленә керә белми торган кешеләр үсә. Конструктор. Һәр төрле корылмалар ясау өчен кирәкле вак детальләрдән торган җыелма бик күп күнекмәләргә өйрәтә. Бала геометрия, алгебра фәннәренә кагылышлы үзенчәлекләрне өйрәнә, дизайнны күзаллый башлый. Әмма әгәр үзе төзегән әйберләрне һаман сайын җимерсә, балагызга игътибарлы булыгыз. Ул корылмалар башкаларга ошамаячак дип уйлаудан шулай эшли. Тимер юл. Әгәр дә бала юл буен куаклар, өйләр, хайваннар белән байтса, ул шагыйрь күңелле. Аның холкында җитәкчеләргә хас сыйфатлар бар дигән сүз. Әгәр дә сабый тимер юлда төрле авариялар, катастрофалар, поездга һөҗүмнәр ясап уйнаса, бөтенләй башка нәрсәне аңлата. Бәлки ул каскадер булырга телидер. Бала үскән саен мондый уеннарын туктатмаса, аны криминаль хәлгә тарыдан сакларга кирәк. Ябыштырыла торган модельләр, шырпы кабыннан өйләр. Булар инде уенчык түгел. Мондый төрі маугы тарих, төзелеш эшләре, мебель җыю белән кызыксынуны күрсәтә. Ләкин игез шырпы капларыннан ясаган өйләр, төрле модельләр белән тулы булса, уйланырга кирәк. Беренчедән, пластмассаларны ябыштыра торган клей сәламәтлеккә зарарлы. Икенчедән, пластмасс дивар белән дөньядан аерылган кешегә тормышта җиңел яшәргә туры килмәячәк. Бигрәк тә шәхси өлкәдә проблемалар килеп чыгуы бар. Төрле нәрсәләр кору, төзү, ясау баланы үзенә яулап ала һәм ул өйдән дә чыкмый. Шуңа күрә дуслары да күп булмый. 14 яшьләргә инде кызлар андый малайлардан көлә башлыйлар. Әлбәттә, ата-ана канәгать. Малайлар урамда, төрле подвалларда сугышып йөрми, һәм алар уның берәүгә дә кирәкмәгән, соңыннан шкафта онап ята торган әйберләр ясар өчен озак вакытлар тырышып, катлаулы эш башкаруларын күрмиләр. Менә шулай заяга, бернинди уңай нәтиҗәсез гомер уздырырга да мөмкин. Психик яктан сәламәт кеше эш процессыннан гына түгел, нәтиҗәсеннән канәгатьлек ала. Хакимлек атрибутлары. Төрле погон, фуражка, кул булгавы кебек уенчыклары булган бала үзен һәр вакыт хаклы итеп сизә һәм ишек алдында тәртип урнаштыра, көчсезләрне кыерсыта башлый. Әгәр дә бу аның өчен күнегелгән гадәткә әйләнсә, аны баш әйләндергеч карьера көтә. Ләкин көтмәгәндә, тагын да текәрәк кешегә юлыуга карьерасы җимереләчәк. Йомшак уенчыклар. Нәрсәсе начар булсын инде аларның. Гигиеник яктан сертификатлы булса, әлбәттә шулай. Плюш аю мәхәббәт һәм ышаныч билгесе.
кешегә бик кирәк. Кызганыч, оннан аерылырга туры килә. Моны түбән сыйныфларда укыган вакытта эшләү яхшы. Югыйсә, бала үсешендә тоткарлык килеп чыгуы мөмкин. Бала уйнарга тиеш түгел уенчыклар. Машина белән кызыксынган кызга, курчак чәче тараган малайга шикелленеп карарга ярамый. Алар бала чактан ук капма каршы җенес кешесен аңларга тырышалар. Нәкъ шундыйлар менә дигән ир, хатын, ата-ана булалар. Yazgı aprel aylarında erip bakanda karlar, şakıralar üzerine şu kanatlı tağanar. Unutapız bar dünyаны, yürekler tutup kala, жылы җилләр зәңгәр һава, шатлык һәм бәхет ауда. Жылы җилләр зәңгәр һава, шатлык һәм бәхет ауда. Очабыз тағанарда, зәңгәр күккә таба. Ул канатлы тағанар, алып менәр айга. Ул канатлы тағанар, алып менәр айга. Бала чакта үтеп китә, ул бит килмәс гомергә. Үсәбез дә таралырбыз төрле якка. Хәзергә без балалар, зур тормыш юлы кайда. Жылы җилләр зәңгәр һава, шатлык һәм бәхет ауда. Жылы җилләр зәңгәр һава, шатлык һәм бәхет ауда. Очабыз тағанарда, зәңгәр күккә таба. Ул канатлы тағанар, алып менәр айга. Ул канатлы тағанар, алып менәр айга. Җир шарыда тизәләнә, ияреп язгы җилгә. Баш очында сары кышлар, бездә кушылый гайда. Унутабыз бар дөньяны, йөрәкләр тутап кала. Жылы җилләр зәңгәр һава, шатлык һәм бәхет ауда. Жылы җилләр зәңгәр һава, шатлык һәм бәхет ауда. Очабыз тағанарда, зәңгәр күккә таба. Канатлы тағанар, алып менәр айга. Канатлы тағанар, алып менәр айга. Кибет киштәләре уенчыклардан сыгылып тора. Балаларны хәзер алар белән шаккатырып булмый. Шиксез сайлау мөмкинлеге булса да, уенчыкны зарарлы белән зарарсызга бүлеп карарга кирәк. Илдәге кризиска карамастан, әти-әниләр уенчыклар сатып алуны шикләмиләр икән. Кибетләрдә бәяләр арту белән уенчыкларны интернет аша алучылар күбәйгән. Тикшерү нәтиҗәләре күрсәткәнчә, Россиядә балалар товарларын шул рәвешле сатып алучылар 4 миллионлап исәпләнә. Уенчык сату көчле рекламага, оста психологик алымнарга корылган индустрия. Мәсәлән, Винкс курчакларын гына алык. Бала башта мультфильмны карый. Һәр геройның исемен, холкын өйрәнә. Яраткан геройлары барлыкка килә.
Мультфильм арасында күрсәтелеп алынган рекламада үз ролен уйнамый калмый. Бала кибет киштәләреннән әлеге курчакны таптыра башлый. Алай гына да түгел, теләсә кайсы башка уенчыкка, киемнәргә дә Wings логотипы төшерелә. Әлеге курчаклар ясалган шоколад, конфетлар, портфель, канцелярия товарлары чыгарыла. Шул рәвешле балалар өчен бренд тудырыла. 11-13 яшькә җитеп тә коллекция өчен мондый курчакларны җыючы балалар бар. Алар өчен уенчыкның кирәкле яисә кызыклы булуы мөһим түгел, ә нәкъ менә башкалар алдында масаю өчен дә кирәк. Бер уенчыкның 1500-2000 сум торуын исәпкә алсак, җитештерүчеләр өчен балалар товарлары иң кулай өлкә икәнен аңлайсың. Моның әллә ни начарлыгы юк сыман. Тик бүтән әти-әниләрнең төп зары уенчыклар ямсыз, куркыныч. Мисал өчен, Bratz, Monster High курчакларын алык. Артык озын аяклар, артык нечкә бил, күренер-күренмәс борын, кабартылган ирен, кычкырып торган макияж, гламур кием. Аларны киендереп, бизәндереп, чәчләрен буяп кына уйнарга була. Курчак өчен киемнәрне кулдан тегеп булмый, чөнки пропорцияларны туры китерү авыр. Бу курчакларның гардеробы кибеттә сатыла. Һәр бала бу турыда белә. Әлеге уенчыкның девизы: "Без модада алдынгылар". Курчакны ашатып, йоклатып, тәрбияләп уйнаганда кыз балада булачак әни хисләре тәрбияләнә ди психологлар. Әмма булар белән бәбиле уйнап булмый. Кыз балада матурлык турында ялгыш фикер формалаша. Миңа диетага утырырга вакыттыр инде дигән сорау белән әнисен аяктан йыга яза 10 яшьлек бер кыз. Ябык кызлар гына матур дигән фикерне курчаклар аша кече яшьтән сеңдерү анорексия авыруының бер сәбәбе ди табиблар. Бу курчакларны айыруча 8-13 яшьлек кызлар яратуын исәпкә алсак, сагаерга урын бар. Коллекция өчен чыгарылган уенчыклар тагын бер ятмә. Монда инде бер уенчык белән генә котыла алмыйсың. Чөнки коллекцияда 10ннан да кимрәк курчак булмый. Әле аның кайберләре кыйбатлы журналлар белән генә сатыла. Бүгенге уенчык базары балалар мәнфәгатен кайгыртудан бигрәк табыш алуга корылган. Wings, Monster High, кечкенә пони, өчә торган феялар, төрле утлар чыгаручы бластерларга килгәндә, популярлык сәбәбе бер генә — реклама йогынтысы. Балалар аңа тиз бирешә, шуңа күрә әти-әниләрдән нәкъ менә шуларны сорыйлар. Әлеге уенчыкның эшләнешеннән, сыйфатыннан канәгать булмаса да, ата-ана баласының теләген үти. Әмма бу тәтине кулга алуга суына. Бераздан аның белән уйнамый башлый. Чөнки курчак телевизорда күрсәткәнчә үк матур булып чыкмый. Ягъни әти-әни 1000-2000 сум акчасын түгә, ә нарасы ул әйбер белән 2-3 кенә көн уйный. Исраф демичә, моны башкача ничек атыйсың? Кызганыч. Россия ширкәтләре Кытайда уенчык ясаучы глобаль корпорациялар кебек масса күләм телевизион реклама бирми. Балаларны үз продукциясе белән таныштыра алмыйлар. Ә күпчелек әти-әни артык уйлап тормыйча, уллары кызлары ни сорый, шуны ала. Нәниләрнең капризлары белән көрәшергә теләми. Аңлы ата-аналар әлбәттә уенчыкның зарарсызлыгына игътибар итә. Артык ачык төсләрне сайламасын, әшәке исләр булмасын, детальләр нык берексен, ватылган очракта да баланы җәрәхәтләмәсен, интеллектны үстерергә булышсын.
Чудики манда Түшкәчә йоклап ята. Уяталар һәр яклап, әби сөя кочаклап. Сине яраталар ди, шуңа уяталар ди. Сине яраталар ди, шуңа уяталар ди. Беренче чиратта дөрес һәм дөрес булмаган уенчыкларны айырырга өйрәник. Дөрес. Күп функциялы, күп төрле уеннарда кулланыла. Мисал өчен туп. Аны ыргытып, тәгәрәтеп, тибеп уйнарга, теләгән чакта карбыз да, планетада ясарга була. Экологик материалдан, агач, тукыма, мамык материалларыннан ясалган. Дөрес, пластмасса уенчыклардан качып булмый, тик аларны сак кулланырга кирәк. Дөрес булмаган. Табигый булмаган материаллардан ясалган, алардан ят ис килә. Дөреслеккә туры килми торган төскә буялган. Кибеттә яшел куянны яисә шәмәхә этләрне очратканыгыз бардыр. Шын җисемгә артык нык охшаган. Әйтик, уенчык үтүк зурлыгы белән дә, тышкы кыяфәте белән дә шын үтүктән аерылмый. Монда баланың фантазиясына урын калмый. Төймә принцибына корылган. Мондый уенчыклар хәзер бик популяр. Бер төймәгә басуга уенчык җырлый, хәрәкәтләнә, утлар яна. Нәтиҗәгә ирешү өчен бала хезмәт куймый. Машина йөрсен өчен аны этәргә кирәк. Бу дөрес. Төймәгә басып кына бала мантыйкый фикерләүдән мәхрүм кала. Ничә яшьтә нинди уенчык кирәк? Биләүдәге балалар өчен ачык төстәге, шалтыравыклы, төрле мотор авазлар чыгаручы уенчыклар кирәк. Тик аларны йотып, борынга тыгып, кулны кисә шәнчи торган булмасын. Көчле тавышта баланы куркыта. 1 яшьтән 3 яшькә кадәр балалар хәрәкәтләнә торган уенчыкларны яраталар. Шуңа күрә аларга туп, машина, поезд кебек уенчыклар ошый. Үсә төшкәч, балалар уенчыкларны сюжетлы, рольле уенда куллана башлый. Курчаклар укытучы, сатучы, табибка әйләнә. Бу уенда әти-әниләр дә катнашса, балага сюжетны дөрес корырга ярдәм итеп булачак. Уенчыклар шәхесне үстереп кенә калмый, хисләр дә бүләк итә бит. Тынычландыра яисә күңелле бер мизгелне хәтерләтә. Хәтта өлкәннәр дә кәефләрен күтәрер өчен ошаган уенчыкларын сатып алалар. Шуңа күрә уенчык белән уйнау чоры бетте дип төгәл яшьне билгеләүе кыен. Ата-аналарга киңәшләр. Мантыкка корылган уеннарга өстенлек бирегез. Кече яшьтәге балалар өчен кубик, конструктор, мозаика, пирамида, пластилин белән уйнауда бик файдалы. Балагыз Винкс, Братс кебек курчаклар яисә киборглар, монстрлар белән мавыкмасын. Синнән курыксыннар өчен я бик мотор, я бик куркыныч булырга кирәк дигән фикер туу бар. Уенчык сабыйның үз-үзен тотышын программалаштыра. Бала уенны тормышка күчерергә һәм үзен агрессив тотарга мөмкин. Әти-әниләр бу уенчыкларның явыз булмавын исбатларга, шундый уен türе сайларга тиеш. Үзегезгә сабый бу уенчык белән уйнаганда нәрсә өйрәнә дигән сорау бирегез. Кызлар курчак, малайлар машина белән генә уйнарга тиеш дигән сүз дөрес түгел. Әйләнә-тирәне уенчыклар аша аңлатуы күпкә җиңелрәк. Бала уенчыктан тиз туймасын өчен хәйлә бар. Аларны 3 яисә 4 өлешкә бүлегез дә, атна сайын бер өлешен югалтып торыгыз. Уенчыклары шулай алышынып торса, бала аларны яңа дип кабул итеп уйнаячак.
3 яшькә кадәр баланың уенчыкларын өлкәннәр тәртипкә салсын. Бөтенесен дә бер кәрзингә тутырып кую дөрес түгел. Җәнлекләр аерым, машиналар аерым торсын, конструкторларның буталып бетмәү кирәк. Әти-әниләр өчен төп киңәш: балагыз белән уйнагыз. Психологиядә шундый тәҗрибә бар. Әти-әниләр көн сайын берничә минут кына баланың иң яратмаган уенчыгын уенда кулланса, ул баланың иң яраткан әйберенә әверелә. Аның аңында бу уенчык белән әни уйнады дигән фикер кала. Балагыз монстр уенчыкларга тартыла башласа, уен барышында башка уенчыкларны да катнаштырыгыз. Монстр ямсыз булса да, яхшы күңелле, ул кечкенәләргә ярдәм итә һәм яклый дип аңлатыгыз. Шул очракта монстр явызлык китерүче булудан туктар. Үләндә бер сикерткә, үләндә бер сикерткә, тик тармай ул сикерә, ямь-яшел сикерткә. Күрдегезме, тик тормый сикерә. Күрдегезме, ямь-яшел сикерткә. Ашаганы да үлән, яшәгән җире үлән, тими ул чебенгәлә, дусуланын белән. Күрдегезме, ашаганы үлән. Күрдегезме, дусуланын белән. Килеп чыкты бер бака, ашарга ул ярата, йотты да сикерткәне, үзе үләндә ята. Күрдегезме, бака килеп чыкты. Күрдегезме, сикерткәне йотты. Азак булуын һич ул, белмәгән иде бит ул, ямь-яшел сикерткә. Күрдегезме, ямь-яшел сикерткә. Күрдегезме, белмәде сикерткә. Күрдегезме, көтмәде сикерткә. Күрдегезме, ямь-яшел сикерткә. Күрдегезме, көтмәде сикерткә. Күрдегезме, ямь-яшел сикерткә. Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез «Уенчыклар бала язмышын сөйли» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда материаллар Сөембикә, Гаилә һәм мәктәп журналларыннан, Юлдаш гәзитләреннән алынды һәм Әлфия Сиддиқова шигыре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Римма Ибраһимова башкаруындагы Бишек җыры, Лилия Хәмитова башкаруындагы Күз тимәсен балама һәм балалар башкаруындагы русчадан тәрҗемә ителгән җырлар бизәде.